Герой түгел. Ул да герой түгел. Ул да герой түгел. Шундан соң сугур башланганда біз битанда береке бала булганбыз, биринде аңламаганбыз. Уже пресс-крепость бир ай сүрәшкән фашистларга каршы. Ничек Гаврилов маны? Гаврилов. Татар Гаврилов Крашен. Ул да менимчә герой түгел. Аны только концлагерьгә ибәрмәгәннәр. Шундан теге немецлар концлагерьдән кайткач, аны ибәргәннәр концлагерьгә Иркутска как начальник концлагеря. Но геройлык юк исем анарда. Хотя ул иң беренче булып. Андый исемнәр бар. Булырда. Мин нәрсәгә? Наиграпый сүз әйттегез, Россия герой булсын ди. Мин ничектер сәер бу фикер минем өчен. Ничек? Газетада, менимчә, безнең нинди центральный үзәк газета. Я известие да, я российский газетада үзем укыдым. Ул минем архивта саклана. Беренче биттә бәләкәй генә мәгълүмат, анда интервью алалар, Буданов түгел. Быга фамилиясы башлана. Ну, шулы Буданов түгел. Полковник российских войск. Только ул герой Советского Союза. Шундан начальник батальона. Ул комсомольский поселок на Павлоградский булган чеченнарны войскага кертеп. Ул жәлләгән солдаттарны шуның өчен китергәннәр Гратма и бүтән поселокны балалар белән бүтән кешеләр яндырганнар башына. Утка тотканнар бүтәнсен. Шуннан соң да буш урынга гаскәр кергән. Ан турында интервью сөриләр. Ну, андай шул газет мәкаләдә. Вам не жалко, что вы так сделали, сөрил? Это нет, не жалко ты. Мин үзем укыдым аны. Когда мы начинали войну, чеченцев было миллионы. Сейчас их 500 000. Пока до 100 000 не доведем, они не успокоятся. Мы на мен үзем газетта укыдым. Фактически газету она мактап чыгарган иде. Ул герой России. Нашу сафларга кереттү, хәзерге вакытта Советлар Союзы булмаганда. Миңа ничектер шулата менимчә. Мин аны тәкъдим итмәсмен шул сафларга керттергән шул кешеләргә. Ул безнең арада калсын герой әйтик, мына Гази Загитов бит әле, әйме? Аны Загитов. Аны фотографиясын күрдем, аның турында язды Ибрагим Абдуллин, вафат инде. Китабы минем саклана. Анда сүрәт фотография бар, аның каберендә таш куйганнар, и авылчылар, ул бер авылда яшәгәннәр. Сезнең районнан, Мишкә районынан бит ул. Анда знак Героя Советского Союза, ул сүрәте бар. Каберендә, кабер ташында. Исем бирем мәгә. Шулай без яшибез. Мин аны